болмаған спортшы. Йөгіреміз, тек орыннан қозғалмайбыз. Нешләргәсең? Білесіңме, бізге жеңулерге, бүләкләргә йөгерергә кирәк. Қысқасы, бізге спорт бәйгеләрендә катнаша башларга кирәк. Тайрай, әйдә кросс иленә ышыйк. Ашабыз спорт иленә бергә, телибез спортчы булырга. Бүгенге узышта яңа катнашучылар бар. Каршы алыгыз. Аждаһа Тоша һәм Арслан баласы Лёва. Hey! Менә бу шәп ичмасам, юкка йөгермисең. Җиңү өчен. Без җиңмәдек бит әле. Әзерләндек. Син тезеңне бүк һәм бераз алга бөгел. Ярар, рәхмәт. Игътибар. Башладык. Hey! Башлыйбызмы? Аждаһа йөгерә. Башта ук тиз йөгермә. Көчеңне ахырга калдыр, ашыкма. Бигрәк кәттә бүләк. Бу бүләк миңа. Ура! Шәп, мин җиңдем. Бу гадел түгел. Йөгергәндә очарга ярамый, бу тыела. Бу җиңү саналмый. Җиңүчеләргә дан! Бу тортны миннән алыгыз. Без тортны бүлешеп ашарбыз. Ничек уйлыйсың? Мин хәзер оста спортчы була алырмын микән? Әлбәттә, синең хәзер максатың бар. Барын булдырабыз, барына остабыз. Мультсериал Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.